Бу спектакльдә ничә персонажны син уйныйсың? Дөресен генә әйткәндә, минем санаганым да юк. Бар инде алар хайран, ләкин монда бу спектакльдә төп персонаж ул әни, Рөстәмнең әнисе. Һәм Рөстәмнең дәвәнисе, шулай ук аның бит инде дәвәнисеннән башланып китә бу хикәя. Бу абага әкиятен, риваятен аңа дәвәнисе сөйли. Һәм аннан соң инде аның шулай үрелеп маҗаралары башлана. Һәм Рөстәм Яков Михайлович, Фатих Уразаев. Минем бетте бугай. Әйе. Альбина апаныкы күбрәк. Менә ничек син ул күп персонажлар өстендә эшлисең, ничек аларны аерасың, ничек үз башыңда һәрберсен аерып ниндидер порядокка куеп чыгасың? Менә шушындый бу әсәрне укып чыккач, менә Тимур безгә шушы спектакльнең формасын аңлаткач, монда ике генә кеше булачак, шулай төрле рольләргә кереп, үзегез шулай уйнарга кирәк була дигәч, минем шул кадәр игътибарым ничектер теге лампочка яна бит әле башлый. Мин теге кибеткә керсәм дә кешеләрне күзәтәм, әби бабайлар күрсәм дә аларны карыйм, урамда күгәрченнәр күрсәм дә, кошлар күрсәм дә, шундый гаиләндем мин. Шулай дип йөри башладым. Мәктәпкә керсәм дә теге балалар янына керәм, нинди балалар бар, нинди хылыктагы балалар була дип менә шулай дип карап йөрдем. Аннан соң инде бу барысы да булар эш процессында туа. Шушында сәхнәдә эшләгән процесста тегеләй иттереп эшләп карыйбыз, булай иттереп эшләп карыйбыз һәм бик нык безгә режиссер ярдәм итә. Ул карап тора да, юк, әйдә бүтәнчә дип, бүтәнчә эшләтеп карый. Менә шулай эшләп үзеңне эзләргә ничектер вакыт та бирә, мөмкинлек тә бирә һәм шушы именно нәкъ сәхнәдә син үзеңне табырга ул шанс бирә дип әйтәм инде. Һәм менә шушы төрле вариантларны эшләп караганнан соң ул, әйдә менә хәзер тегесенә кайтабыз, менә шунысын алып эшлибез дип алып, менә шунысын төпләндереп калдыра. Инде ул эшләгән процесстан аңа теге үстереп, тагын яңа краскалар кертеп, байытып, ул менә шулай итеп эшләнә. Ой, алар барысы да кызык. Алар барысы да кызыклы эзләнүләр, бу абсолютный выход из зоны комфорта. Абсолютный. Беренче репетицияларда бигрәк тавыр булды. Яков Михайлович иң авыр образларның берседер, следователь. Бу образны Альбина апа да уйный, мин дә уйныйм, һәм ул бер персонаж булгач, ләкин без икебез уйнагач, аның бит әле бер линиясе да булырга тиеш. Менә шулай берләрне тоерга, эзләргә авыррак булды, ләкин хәзер Аллага шөкер инде бер юлга чыгып киләбез бугай. Менә син нинди усул белән кулланасың бер рольдән икенче рольгә күчүгә? Миңа калса, һәрбер артист та инде рольгә кергәндә ул иң беренче чиратта ниндидер тәҗрибәсенә таяна торгандыр инде, бит. Тәҗрибәсенә, үзенең ниндидер булган рольләрен актарып, үзенең теге күңелендә йөрткән актерский багаж дип әйтелә инде, ул шуннан чыгып кулланадыр. Ләкин бу очракта тәҗрибә генә дә ярдәм итеп бетерә алмый, чөнки рольләр күп. Бу очракта әлбәттә режиссер бик ярдәм итә һәм минем партнерым бик ярдәм итә. Без бергәләп эзләнәбез. Без хәтта обед вакытында да шул рольләрнең күңелләренә кереп актарынабыз, казынабыз. Бәлкем ул мондыйдыр, юк, бәлкем ул мондыйдыр, бәлкем ул мондыйдыр, юк, бәлкем ул мондыйдыр дип нинди генә кыяфәтләргә кермичә, без менә шулай итеп Булат белән шулай бергәләп тудырабыз. Без бер-беребезгә ярдәм итәбез. Нинди авырлыклар, нинди җиңлекләр табасың син совет бала ролендә эшләгәндә? Әлбәттә, бөтен әйбер тыйымлау белән эшләнелә инде. Без бит барыбыз да фильмнарда карыйбыз. Ул эпоха вакытындагы фильмнарны китапларда укыганбыз. Дәваниләрдә шул эпохада яшәгән дисәк тә ялгыш булмас. Һәм әлбәттә инде режиссер белән бергә эшләгәндә, эш процессында эзләнүләр белән эшләнелә. Нәрсә турында бу спектакль? Бу спектакль иң беренче чиратта мәхәббәт турында дип уйлыйм мин. Бу ир белән хатын арасындагы мәхәббәт түгел, ана белән бала арасында булган мәхәббәт. Һәм шулай ук
туган илгә, туган җиргә булган мәхәббәт чагыла бу спектакльдә безнең иң беренче чиратта. Бала мәхәббәте, баланың ничек итеп üzülеп әтисен яратканы, әтисенең дөньяда юк икәнен белгәч тә ул аны тагын да ныграк яратканын җибәрә алмыйча яратуы, шулай ук ананың баласын ничек итеп üzülеп яратуы, баласы өчен, баласының күңеле булсын өчен, баласы тыныч, рәхәт тормышта яшәсен өчен үзен ничек итеп нинди авыр шундый урыннарга, вакытларга куюы белән дә чагыла. Һәм инде әлбәттә бу туган илгә мәхәббәт. Сугыш темасы булган җирдә инде әлбәттә туган ил, туган җир, ватан, ватанга мәхәббәт, булар барысы да безнең спектакльдә чагыла бирсә. Бу әсәрне без сугыш елында язылган әсәр буларак беләбез, ләкин миңа калса спектакль сугыш турында түгел, ә ярату турында. Ул гади ярату түгел, ул төрле. Ул әнисенең баласын яратуы һәм баланың әтисен яратуы. Һәм инде шулай ук баланың да әнисен ярату турында, илне ярату турында. Менә ул ярату төшенчәсе ул шуңкадәр киң кырлы. Миңа калса, тамашачылар спектакль караганнан соң нәкъ менә шушы ярату хисе белән китәргә тиешләр. Нинди китаплар, нинди кинолар белән кулландыгыз нюансларны табыр өчен? Әлбәттә, беренче чиратта Гадел Кутуйның Рөстәм маҗараларын укыдык. Аннары Рөстәм абый тәрҗемә иткән вариантын укыдык. Һәм гомумән мин эшли башлагач, Рөстәм абыйның күп кенә әсәрләрен укыдым һәм алар бик кызыклы. Нәкъ менә шул чорны тасвирлый торган. Рөстәм абый бит инде ул үзе турында язган, үзенең балачагы турында язган, үзенең әтисе белән булган элемтәсе турында язган. Һәм менә нәкъ менә Рөстәм абыйның әсәрләре миңа калса шушы эпоханы тоярга, шушы баланың хис кичерешләрен, шушы баланың яшәешен тоемларга ярдәм итте дип уйлыйм. Менә бүгенге көндә бөтен дөнья бергә әйләнергә тырыша. Бөтен милләт ул таралу юлына басты. Менә безнең халык инде үзенчәлекне табырга җыена, тырыша бу дөньяда. Менә бу спектакльдә үзебезнең милли темалар, милли үзенчәлекләрне үстерү, табу темасы бармы синеңчә? И булса нәрсәдә ул? Беренчедән, без хәзер шундый заманда яшибез, син дөрес әйттең. Хәзер ниндидер аерылу юк, безнең ниндидер. Миңа калса, гомумән берләшергә кирәк барыбызга да. Хәзер шундый вакытта яшибез без. Ә инде соравыңа калса, бу Гадел Кутуй әсәре. Бу безнең татар классигыбыз әсәре, һәм без бу эшкә алынганбыз икән. Димәк, бу инде безнең телебезне һәм милләтебезне күрсәтә торган эш дип саныйм мин. Чөнки Гадел абыйның әсәре татар театрында, татар сәхнәсендә уйнала икән, димәк, бу бик зур эш.